Соңғы елларда мындай уңышның булганы юк иде дип үз кырларына карап соклана Валерий Утяев. Ул инде 14 ел комбайнда эшли. Быел 34 мең центнер ашлык суктырган. Уңыш әйбәт булганда инде тиздә тутарасын, күп тә эшләнә. Эшләргә дә приятно. Үткән ел 50 мең бирделәр. Әйбәт, ансыны бар. Стимул эшләргә. Быел да биш әйттеләр. Тырышабыз инде алырга. Районда бер төклеләр 37 мең гектарда чәчелгән. Көндә кырга 50 комбайн чыга. Отрядларга бүленсәләр дә ашлыкны югалтусыз тиз җыярга кирәк булганда бергәләп эшлиләр. Зәйлеләрнең мул уңыш үстерүенең тагын бер сире бар. Безнең районда 4 басулы севооборот оештырылган. Бу чөгендердән соң арпа, арпадан сидеральный пардан соң көзге будай культуралары. Моның ярдәме бик зур инде. Шуңа күрә без көзге культурадан бик югары уңыш алдык. Зәй районында инде нибары 3 мең гектардан артык бер төкләрне җыйып аласы калган. Әлеге басуда бүгенге көндә 7 комбайн эшли. Язгы будай гектарыннан 37 центнер чыга. Мондый уңышка механизаторлардан башлап барлык белгечләр бер булып эшләгәндә генә ирешеп була. Гектардан 40-60 центнер бер төкләр җыйып алу элек рекорд күрсәткеч булса, хәзер районда гадәти хәлгә әверелеп бара. Әмма республика буенча аларга җитүче юк әле. 14 мең 130 гектар көзгө культуралардан көзгө будай гына инде ул безнең. Без менә 64 центнер белән бетердек. Ул узган елларда әле мондый басулар берән сәрәң генә менә 3 ел, 4 ел элек булса, узган елда аның ярты биләмәсендә шулай булса, быел менә без 100% 60 центнердан артыграк уңышка ия булдык. Җыйып алынган икмәкне элеваторга һәм ашлык кабул итү пунктларына ташыйлар. Саклар өчен урын җитәрлек. Район быел 250 мең тонна уңыш алырга исәпли. Димәк, Татарстан 100 тоткан 5 миллион тонна икмәктә аларның да саллы өлеше булачак. Зәй районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.